Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы филология фәннәре кандидаты, Россиянең мәгариф отличнигы, Татарстанның атказанган социаль яклау хезмәткәре, Ак калфак бөтен дөнья татар халкының кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисова. Кадрия ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Кадрия ханым, менә милләт язмышы ул хатын-кызлар кулында һичшиксез. Әлеге фикер сезнең тарафтан кайчандыр әйтелгән булган. Бит татар халкында шундый тагын бер гыйбарә әйтимдә бар, ир дилбегәсе ирләр кулында диләр. Менә сезнең өчен милләт язмышы һәм ил язмышы ул бер төшенчәме, әллә берникадәр аның аермалы яклары бармы? Ил төшенчәсе, милләт төшенчәсе, мин аны нәкъ шул төшенчә, бер үк төшенчә дип уйлыйм. Чөнки менә әйттегез бит, ир ат кулында. Ул иратны да хатын-кыз тәрбияли бит. Иратны бит хатын-кыз ничек тәрбияли? Ират шулай булып тәрбияләнә. Менә бүген көндә без әгәр дә кай вакытта зарланып алабыз бит, ләкин бөтен кеше зарлана дип белмим. Ирләр йомшарды, хәзер ирләр бетте хәзер дигән сүзләр. Мин аның белән бик килешәлмим үзем. Ирне ир итүчедә, шир итүчедә хатын-кыз диләр, беренчедән. Икенчедән, шушук ир атларны без аналар, хатын-кызлар үзебез тәрбияләп үстерәбез. Без ничек тәрбия кылабыз, безнең иратларыбыз шулай булачак. Һәм иратларыбыз нинди көчле, безнең илебез дә көчле булачак. Бик зур миссия һәм бик зур җаваплылык. Аның менә шулай икәнлеген безнең барлык гүзәл затларыбызда аңлап бетерә дип уйлыйсызмы? Менә бөтен безнең гаебебез дә шунда, без бөтенебез дә моны аңлап бетерә алмыйбыз. Һәм инде менә гомумән безнең хатын-кызларга килгәндә, хатын-кызлар бит инде әгәр дә тиешенчә ата-ана тәрбиясен, әби-бабай тәрбиясендә күреп үсә икән бала, тиешенчә. Ул вакытта ул хатын-кыз буламы, ират буламы, тиешенчә тәрбияне алып үсә. Ләкин менә безнең хәзер бит инде күрәсез, мәгълүматлар караганда да ел сайын хәзер өйләнешәләр. Өйләнешкәннең 60%-ында ким булмаганы аерылышып бара. Һәм менә шул аерылышкан 60% аерылыша икән, ел сайын менә безнең 10 мең бала ятим кала дигән сүз. Безнең гадәттә әйтәләр бит, ярар, без белән уңмамын, киләсендә уңармын. Хатын-кыз бәлкем уңада торгандыр. Хатын-кыз да, ират та уңа торгандыр, берсе хатыныннан, берсе иреннән. Ләкин балаларга үз әтисе, үз әнисе булып, бер вакытта да башка кеше була алмый. Ул булыр андый кешеләр бик сирәк кенә ул. Миллионга бер анда, ул аны шын күңелдән башкарганы инде ул вазифаны. Ләкин ни генә булмасын, кан әтисе, кан әнисе була алмый. Ул үз әтиле әниләре була алмый. Һәм менә үз әтисе, үз әнисе белән үсмәгән бала өчен, менә бу тиешенчә без әйткән тәрбияләр, инде ул тәрбияне эшкә кереп бетә алмый. Калыбын уланы бүтән ки биләп ала алмый. Менә шунда да инде безнең менә шушындый бик тә кирәкле һәм бик тә йөрәкне әрнетә торган менә шушындый четерекле мәсьәләләр тәрбия мәсьәләсендә килеп тә чыга инде. Бергә өйләнергә кирәк, берәгәйле итеп өйләнергә кирәк. Эзлектән безнең бит шундый халык әйтемнәре бар иде инде. Бер булсын, берәгәйле булсын. Һәм инде ул хатын-кызга да шулай ул, иратка да шулай. Юкка гына әйтмиләр бит инде, беренче никах ул Аллаһ Тәгаләдән дип. Менә шуңа күрә бу мәсьәләләргә безнең бик ныклап тотынасы бар, бөтенебезгә дә. Бу безнең алдыбызда торган бик зур өндәү билгеле сорау. Һәм эшләргә дигән менә алга куелган максат булып тора. Бу хатын-кызларда, иратларга да бер тигез рәвештә без бу хезмәткә дип әйтәм мин моны бу вакытта, җәмәгать эшен әйтеп түгел моны, без тотынырга тиешбез бу мәсьәләдә. Менә ул бит инде безнең гаилә, ул милләтнең үсеше дә, ул җәмгыятьнең үсешенә дә бәйләнгән. Без бу күп очракта милли яктан да карыйбыз гаиләләребезне, татар гаиләләрен шулай бит. Менә милләт дигәндә без бүгенге көндә кемнәрдер әйтә, әле татар милләте һаман да йоклый, уянмаган. Сезнең фикерегезчә ничек? Ул шын мәгънәсендә аны кемнәр уята алыр һәм ничек? Бәлки сезнең фикерегез башкачадыр, бәлки татар милләте инде уянгандыр. Миндә шундый фикер бар инде, Данил әфәнде. Менә без бит менә шушындыйрак нәрсә, менә тормыштан күзәтсәк, Берәр нәрсә җимереп, дөбрелдәтеп килеп җимерелмәсә,
без уянмыйбыз. Менә быел тел мәсьәләсе үзәккә куелып күтәрелде. Һәм менә шушында уянуның беренче билгеләре чагылыш тапты. Чөнки без тыныч кына яшәп биргәндә, бар була кебек ул гомердә бетмәячәк кебек, нәкъ шулай кебек инде. Ләкин менә бер нәрсә китереп безгә бәрә, я суга, я ул яшен-яшенә күк-күкри көчле булып, шунда гына без уянып китәбез. Менә безнең гаеп нәрсәдә? Без аны гадәти доимчалыклы эшләп бара белмибез милләт мәсьәләсендә. Ә милләт мәсьәләсе система, дәвамчылык. Менә шул дәвамчылык булса, милләт мәсьәләсендә дә, һәр нәрсәдә дә дәвамчылык булса, ул безнең үсештә була. Әгәр дә дәвамчылык булмыйча, ул өзелеп без йоклып торабыз икән, ул сүздә юк, ул артка таба китә башлый. Һәр нәрсәдә шулай ул. Син менә бүгенге үзеңнең калбыңа нинди дә булса яңалык белән тутырмыйсың икән, 2 көндә нәкъ бер төсле яшисең икән, ул бит инде йоклап киткән кебек була. Мин инде милләт мәсьәләсендә, мәсәлән, бөтен мәсьәләдә шулай дип уйлыйм. Кеше һәр көнне үзен нәрсә белән булса да байытып, яңартып торырга тиеш. Һәм ул инде бирәк тә милләт мәсьәләсенә килгәндә. Менә инде без өлешчә сез кагылып үттегез. Безнең милләтне уяту сәбәбе телгә кагылышлы мәсьәләләр икәнен. Әйтегез әле, сез менә Россия төбәкләрендә күп йөрисез, халык белән очрашасыз, укучылар белән очрашасыз. Ана телен Россия күләмендә ирекле укытуга калдыргачыннан мәктәпләрдә дип әйтик, Россия төбәкләрендә бармы безнең шундый саннар? Ата-аналарыбыз, безнең татар ата-аналары туган тел итеп, татар телен ни дәрәҗәдә сайладылар Россия төбәкләрендә? Безнең хәлләр ничек анда? Төрле регионнарда төрлечә, ләкин инде татар телен ана тел итеп сайлаган регионнар, җирлекләр күп. Ләкин менә шунысында мин бик шатлык белән әйтәсем килә. Әле яңа гына Оренбургтан кайттым инде. Анда 3нче татар хатын-кызлары, Оренбург ягы татар хатын-кызлары корылтайы булды. Һәм шунда Озерки авылында, ул бик зур авыл, аның мәктәп директоры хатын-кыз. Һәм анда менә 1 сентябрьдә татар балалар бакчасы ачып җибәрәләр. Ул әйтә, 1 катын мәктәпнең бушаттым бөтенләй, үзе мәктәп директоры бит инде. Мин йөрдем ди, артыннан бик нык йөрдем ди, андагы инде депутат, безнең милләтнеке булмаса да, ул ди үзеп ала торган ханым ди. Миндә нинди фикер уянды? Әгәр дә без эшлибез икән, без аны булдырырга тырышабыз икән, булдырып була икән бит дип. Бүгенге көндә 30 бала йөри, татар балалар бакчасында да, гел татар телендә бара ди. Менә Оренбург ул бит инде Россиянең үзәгенә урнашкан җирлек безнең. Булдыралар бит булдырган кеше. Менә мәсәлән Самарага чыгып китәбез икән, яктылык мәктәбе. Самара шәһәренең нәкъ кап уртасында ул. Бүгенге көндә аның директоры әйтә, безгә дә директор да һәм шул ата конгресс җитәкчесе Самараның безгә 2нче татар мәктәбе кирәк ди. Аның буенча инде ул бик күп имзалар була, алар инде дәүләт исеменә хат язганнар, 2нче мәктәпнең төзелүен көтәләр. Чөнки чиратта балалар татар мәктәбенә урнаштыру өчен ата-аналар хәзер балалар чираты барлыкка килгән. Шуңа күрә әйтәм, әгәр дә халык үзе буның белән шөгыльләнә икән, кирәк дип табып аны алмаксат куеп эшли икән, бу әйбер безнең бөтен әйбер җирдектә дә балачак. Кешенең үзеннән тора. Күп әйбер әле безнең бар бу үзеннән дә тора. Әмма ләкин шул вакытта чит төбәкләрдә яшәүче татарларны бит ничектер үсендереп, дөрес юлга кертеп җибәрү өчен нидер пропагандасы безнең тарафтан да эш кирәктер әлбәттә. Сүздә юк. Алар инде бөтен төбәктә безнең татар диаспоралары теге күп санлы көчле түгел. Оренбургта көчле, ул Самар өлкәләрендә көчле. Безнең бит татарларыбыз аз санлырак яшәгән төбәкләр дә бар. Менә аларда хәл бәлкем кыенрактыр. Аз санлыракларда әз яшәгән, бик күп яшәсә дә, бик татарлыгы булмаган татарлар да бик күп хәзер. Ни өчен мин бу әйберне әйтәм? Чөнки катнаш никахлар бик күп. Катнаш никахларның күп булуы ул күп вакытта татарлар хисабына бармый. Аның яшәеше, милләт үзенчәлегенә килгәндә. Әле менә үзебезнең Татарстаныбызда гына да ел сайын өйләнешүчләрнең әле статистик мәгълүматлар буенча бу 30%-тан да ким булмаганы безнең катнаш никахлар. Һәм менә шушы катнаш никахларда барыбер әгәр дә хатын-кыз башка милләттән була икән, барыбер безнең бу гаилә безнең башка милләт гаиләсе белән кушылган гаилә була. Сез әйткәнчә, милләт төшенчәсен барыбер хатын-кыз алып бара. Хатын-кыз алып бара. Чөнки
Хатын-кыз алып бармас иде. Менә хәзер дә карагыз. 3 яшькә хәтле бала декрет ялында бәби алып кайтканнан соң бала белән утыра. Ир кеше бит ул эштә. Аның кайта хәлдән алып, арып тайып ул эштән кайта. Хатын-кыз бит көне буе хатын-кыз. Баланың теле ачылган вакытта хатын-кыз аның белән көне-төне бала белән. Әнинең балага йогынтысы бик зур. Ул тел буенчамы, ул моң буенчамы, киенү буенчамы? Әни сөте белән. Әни ана сөте белән кирмәгән, тана сөте белән кирмидиләр. Менә шуңа күрә, менә бу очракта да хатын-кызлар гомумән бик зур вазифа йөкләнгән безнең хатын-кызларга. Бик зур, Аллаһ Тәгалә тарафыннан ук бик зур вазифа йөкләнгән. Ул бала тәрбияләүче һәм менә бу шушы гаиләнең учагын саклаучы, гаилә җылысын саклаучы, чөнки хатын-кыздан тора инде бар гаилә җылысын. Һәм ирне тәрбия кылучы да хатын-кыз инде. Әгәр дә ир кеше, менә җитәкче ирләр бар, мондый җитәкче булмаган гади эштә эшләүчеләр, бөтенесе дә алар ир-атлар. Бөтенесе дә аларның үз вазифалары бар. Гаилә йөген тартучы ир-атлар. Аларны киендереп, матур итеп чыгарып җибәрүче дә хатын-кыз, һәм шул вакытта тәмле ушатучы да хатын-кыз. Әгәр дә бу җылылык булмый икән, ир кешенең билгеләне өйгә кайтасы да килмәскә мөмкин. Әле шуның өчен кычкырып та торса, ашланып та торса. Без инде менә телләр мәсьәләсен дәвам итик әле. Туган телләрне ирекле укытуга калдыргачыннан, Мәскәү инде ничектер эткә сөяк ыргыткан кебек, туган телләрне үстерү һәм саклау буенча фонд оештырдык. Шулай бит инде. Әле без аның эшчәнлеген мактый да алмыйбыз, яманлый да алмыйбыз, чөнки әле ул барлыкка гына килә. Әмма ләкин бер факт менә шулай игътибарны җәлеп итте. Инде киләсе елга аның бу фондның телләрне үстерү һәм саклауга бюджеты билгеләнгән. 85 төбәк Россиядә бар. Киләсе елга 88 миллион сум акча каралган. Менә бу хәергә дип әйтик, телләрне ничек итеп үстерергә һәм сакларга. Гомумән финанс проблемасы. Беләсезме, менә бу бер дә дөрес политика булмады безнең, сәясәт дөрес түгел телләр буенча бездә. Ничек кенә әйтсәк тә ул, бу хорлап та әйтү түгел, ләкин бу сәясәт дөрес түгел. Кешенең үзенә тапшыру телләрне менә кайсын ана теле итеп сайлау. Бүгенге көндә бит татар телен ана теле генә түгел, менә татар телен башка милләт балалары да Татарстанда яши икән, өйрәнәсе килгән милләт балалары җитәрлек ул. Менә без бит күп очрашабыз инде. Хатын-кызлар белән дә, балалар, укучы балалар белән дә, ул урыс милләтеннәнме, башка чуаш милләтеннәнме, Марида милләтеннәнме, аларның Татарстанда яшәгән икән, мәсәлән, күбесенең бүгенге көндә татар телен өйрәнәсе килә. Күп балаларын шулай. Чөнки алар аңлыйлар, тел беләсең икән бу телне. Син инде төрки телләрне күбесен беләсең. Менә шуңа күрә балада кызыксыну бар. Чөнки балалар, яшьләр, алар безгә караганда күбрәк тә шөгыльләнәләр. Менә тел формасында әле безнең сорда ул инглиз теле әзрәк керә башлады, немец теле керә башлады, хәзер бит алай түгел. Һәм алар моны бик аңлыйлар. Һәм сорауны да ул кабыргасы белән куялар. Бит телне өйрәнергә шушлай итеп килеп куй, сәясәт шулай итеп китереп куйды. Ул татары булса гына туган телем, менә шушы телне мин сайлыйм дип язала. Бит башка милләт ул ничек? Менә шушындый сәясәт ул. Тегеләй әйтсәң дә ул ирек бирми, булай әйтсәң дә ирек бирми. Ирекләрен шикләде ул. Ирекләрен шикләде. Сайлау мөмкинлекләре шикләде. Сайлау мөмкинлеге шикләнде. Чөнки аны әти-әнисе әйтергә мөмкин, бала берсенә берсе әйтергә мөмкин. Ник син башка милләттән бит ничек туган телем ул дип сайлыйсың? Менә бит ничек сәясәт, ничек итеп бурып китереп, ничектер, менә бик кызганыч. Һәр халыкның үзенең гореф-гадәте, юллары, эшләре булган. Менә тормыш барбер алга бара, цивилизация, аларның кайберләре инде чын мәгънәсендә ихтияҗ булмау сәбәпле юкка чыгып бара, төшүп кала. Мәсәлән, мин үземдә хәтерлим, минем яшәгән Шиле авылында, Арча районында элегелектән көянтә ясадылар. Йон ырлый орчык ясый торганнар иде. Бүгенге көндә инде кызлар көянтә белән су ташымыйлар, йон эрләмиләр. Ул көянтә хәзер орчыклар инде музейда гына мөгаен күрерлек булыр киләчәктә. Шулай итеп, менә аның төшүп калганнары да күпме. Менә сезнең фикерегезчә, безнең гореф-гадәт юлларның татар халкын гомергә тоткан һәм гомергә узатып бара торганнарын кайсылары сакланырга тиеш бигрәк тә, һәм кайсыларын без кире кайтара алдык бүгенге тормышыбызга? Менә гореф-гадәтләр иң беренче башлык әле, менә әйткән бит инде безнең Ризаэттән Фахриттән дә, баланы тәрбияли башларга кирәк туу белән дигән. Мин хәзер әйтәм, аны курыкмыйча да әйтәм. Баланы туу белән, балага тәрбия башлана
Кыз үзенә яр буларак егет сайлаганда, егет үзенә яр буларак, үзенә хатын буларак кыз сайлаганда. Чөнки син башка милләт халкына өйләнеп, кияүгә чыгып, син милләт баласы тәрбияли алмыйсың. Ни кадәр тырышсаң да. Менә шуңа хәзер инде безнең хәзерге заман белән Ризаэттин Фәхретдиннәр заманы инде бөтенләй башка заман. Ул вакытта безнең үз милләтен катнаш никахлар булмаган. Хәзер бу тәгълимат та безнең үзгәрә. Менә баланың тәрбиясе кашан башлана, шул вакыттан ук башлана. Һәм хәзерге вакытта менә шушы гырыф-гадәтләрнең иң беренче карык исем кушу. Бала бер көндә исемсез булмаска тиеш. Бала әни, без инде шундый тәгълиматны алып барабыз инде. Әни хастаханәдә табабыз, шул вакытта ук балага исем белән дәшә башларга тиеш. Бер генә көндә иясез бала булырга тиеш түгел дип, торырга тиеш түгел дип. Аннан соң балага исем озаннатып кушу булды. Икенчесе гакыйка корбаны. Ягъни балага туганнан соң шалына торган корбан. Бер бала, әни малай кешегә ул 2 сарык, кыз кешегә ул 1 сарык дибез. Аннан соң малайларның шешен алу. Электән бит әгәр дә шеш, хәзер бит инде үсә бала, үсә, шеше дә үсә, үзе дә үсә. Безнең элек әбекеләр әйтәләр. Нишләп бирсең син? Менә ул милләтне урыс баласы кебек. Чөнки безнеке түгел бу. Безнең юлаларга туры килми. Хәзер инде моны дөньяви мәгълүматлар белән, ягъни безнең галимнәребез ни өчен кирәк икәнен инде баш миешләр өчен, ничек икәнен кирәк өчен бөтенсендә исбатладылар хәзер. Һәм ананың имезүе ана сөте белән. Хәтта 3 яшькә хәтле дип баралар ана сөте белән дип. Менә шушы ана сөтендә булган ана сөтенең хәтта безнең алыштыргыч әле бер мәттәдә уйлап тапмаганнар хәзерге вакытта. Һәм менә шушы юлалар, менә бөтенселәр ту белән безнең бергәләп балага сеңдерәсе юлаларыбыз иң беренче гаиләбез белән. Аннан китә бишек җырлары. Бишек җырында бит ул сүзләрдән булган бишек җыры. Ул әллә нинди сүзләрдән булмаган. Балакаем, балам, вагалмам, кояшым, син алтыным, син минем бәхетлем, син минем күз нурым, син минем йомшагым, син минем аппагым. Гел мактау сүзләре генә, гел матурлык сүзләре генә. Һәм ул баланың калбенә сиңеп барган ул. Һәм исемендә ни өчен мәгънәлегенә исем кушабыз? Мәгънәле исем баланы байыткан. Мин һәр вакыт әйтәм, мин Кадрия, әниемәтимә бик рәхмәтле, Кадрия ия. Һәм татарча, шын татарча исем кушканнар, һәм шушы сыйфатлар ул миндә килгәндер, Аллага шөкер, мин бу сыйфатларны тоеп яшим үзем. Менә бу йолаларны бүгенге көндә безнең милләтебез дип әйтик, безнең гаиләләребез, яшь гаиләләребез, алар ни дәрәҗәдә беләләр? Бармы безнең шундый күрсәткечләребез? Беләме алар аны? Белмиме? Ни дәрәҗәдә безнең бүгенге медицина, традицион медицина дип әйтәбез инде, үзебезнең менә шушы электән булган йолаларга якынайды? Бик якынай, менә мин нәрсә өчен сөенәм. Электән менә без бәбиләр алып кайткан вакытта медицина, традицион медицина аерым bir юнәлеш буенча. Мин 2 параллельдә дип әйтәм инде аларны барадыр. Безнең үзебезнең гырыф-гадәтләр, йолалар бер параллель буенча баралар. Менә алар параллель 2 сызык булып баралар иде. Менә шушы эш белән шөгыльләнә башлагач, медицина өлкәсенә дә күп мөрәҗәгать итәргә туры килә бит инде. Гинекологлар белән күп сөйләшергә, анда барырга туры килә, карарга, күрергә, һәм анда менә шундый әйбер бар хәзер. Ул менә шушы 2 параллель якынаялар. Беренчедән, ана сөте белән имезүне алар бик нык яшьләрдән таләп итәләр аларда. Һәм туу белән баланы электән алып китәләр иде. Анага бит синең малаең бар, синең кызың бар диләр дә алып чыгып китәләр иде. 24 сәгать ничә кашан бирә, шунда гына бирәләр иде. Хәзер иң беренче тудыру белән ананың күкрәгенә салып куялар. Чөнки киндек канын кискәнче. Чынлап та бит бала менә шушы организмда, менә шушы ана карынында бит 9 ай йөргән ул. 9 ай йөргән. Аны шундук алып китү чынлап та кисәк кенә айыру. Бу бит инде стресс, психологик тайпылышка бер киртә уңай сыйфат булып тора. Стресс кичерә бала. Шуңа күрә карын менә өскә баланың киндек бауын кискәнче шунда салып куялар. Бала шунда тыныч кына ята. Чынлап та әнисенең йөрәк тибешен, чөнки һәр бала менә баланы имезрә китерәләр бит әле. Бала белә башлагачында. Бала шит аналарны күбесе имми аның. Аны каян таныйм икән диләр. Беренчедән ул истән, икенчедән ул бит инде йөрәк тибешен тыңлап ята.
Менә ничә ай җан кергәчтендә бала әнисенең йөрәк тибеше белән яши. Менә ул аңа музыка кебек тә яңгырый, ул аңа ияләшә, ул йөрәк тибешеннән әнисенең аера. Ә йөрәк тибеше төрле кешенеке төрлечә. Менә шуңа күрә ул бик кызык әйберләр бар. Менә шуңа күрә без аны яшьләргә аңлатырга тырышабыз. Ә яшьләр кабул итә. Бик яхшы кабул итә яшьләр. Ләкин моны ата-аналар колагына әйтәсем килә, әби бабакайлар колагына әйтәсем килә. Кечкенәдән балаларны менә шушы тәрбия белән үстерергә кирәк. Менә сез әйттегез бит, ике параллель буенча барды дип, берсе безнең гореф-гадәтләр буенча, беренче традицион юл, медицина дип әйтик бу очракта. Менә алар якыная башлады, әле бүгенге көндә эчтәлек белән форманың теге туры килмәү чагышмавы шулай бит күзәтелә. Мәсәлән, без борынгы исемнәргә кайттык балаларга. Әмирханнар да бар, Тимерханнар да бар. Алар урамда бер-берсенә эндәшә, әтиянисе. Тимерхан һәм китә урысча сөйләшеп, Әмирхан китә урысча сөйләшеп. Милли киемнәребезгә, шулай ук асылыбызга дини киемнәргә кайта башладык. Әмма ләкин бар тайпылышлар гарәп стилендә киенү. Ягъни безнең ничектер менә бер форманы ала башлагачында ничектер арттырып җибәрәбезме, әллә белеп бетермибезме? Менә шул якта нидер аңлатышлар җитмиме безнең? Менә бик куркыныч әйбер бар. Миңа һәр вакыт сорау бирәләр. Сез дингә ничек карыйсыз дип. Мин аңа бик уңай карыйм. Ләкин сакланып карыйм. Ни өчен сакланып карыйм? Менә безнең бик тә мәгълүматлы, дини тәгълиматлы, ул элек-электән үк моны үзенең калбенә сеңдереп килгән, гореф-гадәтләребезне дә, динне дә, андый кешеләребез бар, әйме, андый бик уңай. Әгәр дә андый кешеләр, менә Җәлил хәзрәт белән без бик якын элемтәдә булып эшлибез, бу хатын-кызлар белән эшләгәндә дә, рәхмәт аңарга. Һәм бар безнең әле менә 1-2 ел укып ала да ул диннән бик ерак кеше була. Рәхмәт билгеле, ул дингә кайтуына рәхмәт, аның шушы тәгълиматларны алырсы килгәндә, ләкин алар бик нык арттырып җибәрә. Алай булырга тиеш түгел, булай булырга тиеш түгел. Хатын-кызлар да шулай, ир-атлар да шулай. Мәчеткә барып керәсең, дөрес ятмадың, дөрес түгел синең, юк булай булмый. Шул кадәр итеп алар менә кырт кисеп, ул теге яктан бу ярга тиз генә сикермәкче булалар. Һәм ул бик аңлы рәвештә дә түгел. Аны ишетәсең, тыңлыйсың да, я Ходай, шушы көнгә калдыкмыни дип уйлыйсың кайчакта. Менә мин шундыйлардан куркам. Фанатикларча бирелгән кешедән. Ул әле аңлап бетереп тә түгел, фанатларча ул бирелә, һәм фанатларча юл белән кирип китә, һәм бик куркыныч яшьләрендә фанатларча ул шушы юнәлешенчә алып кирип китә. Гармонын чыгарып ыргыт, уйнама, җырлама, сүрәткә төшмә, тегесе, бусы. Без бит шушы дөньяда яшибез. Без менә шушы ислам дини кануннары белән яшәүче милләтнең татарлары, без гарәп тә түгел, без төрек тә түгел, без үзбәк тә түгел, без казак та түгел, без бит татарлар. Безнең диндә үзебезнең гореф-гадәтләребез бар. Үзебезнең гореф-гадәтләре, диндә үзебезнең гореф-гадәтләр, үзебезнеке бар безнең бөтен яктанда. Аны инде камилләштереп безнең бабыкайлар, әбекәйләр юкка гына эшләп калдырмаганнар. Без менә шул тәгълиматларга таянып, һәр вакыт аларны күздә тотып, истә тотып, ул шулда яшәүчеләрнең үзенең аерым гореф-гадәтләре. Безнең үзебезнең аерым гореф-гадәтләр. Безнең бит әгәр дә хатын-кызны, мисал өчен хатын-кызны бирәк тә әйтәм, хатын-кызлар колагына. Яратып та бетермиләр шулай дип әйткәч, ләкин әйтмичә дә булмый. Танып булмый аларны. Алар татармы алар? Гарәп хатын-кызларымы алар? Казак хатын-кызларымы алар? Ә бит башка милләтне алай түгел. Танып була бит. Ә безнекеләрне танып булмый. Әле алар үзләре урысчада сөйләшәләр, инде сөйләшәләр, ничек кенә булмасын, татара хас булмаган әйберләр дә аларда бар. Менә шуңа күрә мин әйтер идем, безнең бик матур, гаҗәеп тә матур, сирәк очрый торган, башка милләтләрдә булмаган күтәртмә якалы. Менә гарәп киемнәре, кайткан киемнәре, төрек киемнәрен без алабыз, күлмәкләрне. Ләкин аларның менә мондагы безнең нокталар ябылмаган, моннан бит киемнәре. Шуны без яулык белән каплагач кына аны каплап куялабыз. Муеннар капланды дибез. Ә бит татарның ул элек-электән киткән күтәртмә якка. Менә күтәртмә якка безнең менә каплап тора бөтен җиребезне. Безгә кирәкми яулык белән буып кую. Һәм безнең күтәрелгән, капланган ул
копланасы бүтін нәрсе копланган. Һәм инде безнең яулыкны матур итеп менә Ак яулыклы әбиләр дип элек-электән килгән. Безнең әбиләр бит инде, ак әбиләр. Менә очрыйсың әбиләрне. Олар арасыннан артыннан ияреп китәсе килә бит. Оларга озак итеп карап торасың. Һәм аларның йөзләрендә шул кадәр нур чәчеп, мулаим булып торалар. Әбиләр дигәндән менә Кадрия ханым, безнең буын әле ул әбиләр белән үсте. Менә мин хәзерге буынны карыйм, инде безнең әбиләребез дә бит хәзер бик яшәрде, кайберәүләр 40 яшьләрдә инде оныклары булып, әби булып куялар, алар үзләрен әле әби итеп хис итмиләр, алар тормыш алып баралар, тормыш куалар. Безнең балалар хәзер күбесенчә әби бабай тәрбиясеннән читләштеләр кебек, шулай түгелме? Менә шул читләштеләр, шул анда гаип инде әби бабайларда да бар, гаип яшьләрдә дә бар. Яшьләрнең кайберсе сезнең бу әйберләрегез нәрсәгә кирәк дип караучылар да бар. Чөнки безгә киләләр бит инде менә бала оныкны бик тәрбиясе килә дә Кадрия Рәисовна бит мөмкинлек бирмиләр. Яшьләрнең үз алар коры хәзер икенче дип. Ләкин ул яшьләрне үстерүче дә без бит. Әгәр дә син үзеңнең гореф-гадәтләрең белән үстерәсең икән, сиңа бит инде балага. Менә шуңа күрә моны да тәрбияләүче үзебез бит. Әгәр дә үзебез гореф-гадәтләре белән балабызны, кызыбызны я улыбызны тәрбияләгәнбез икән, безгә уңайлы булачак. Оныкларны, ләкин оныкларга кирәк әби бабай тәрбиясе дә. Чөнки ата-ана менә һәрберебез эше сәгате минут эшкә барырга кирәк, чабулыйбыз, җитешәлмибез, тигезенә җитешергә кирәк. Хәзер тормыш бит булгавыррак, рәхәт тормыш хәзер, ләкин булгавыррак. Менә шушы вакытта әби бабай да монда була икән. Алар белән бергә уртаклашабыз икән. Бала күпмедер вакыт әби бабай белән аралаша икән. Бу бөтенләй икенче. Балага йомшаклык китерә ул. Әти белән әни китәле моннан, эшкә соңга калам синең аркада дип, әби үзенең ничектер тавышын күтәреп балага эндәшә башлый икән. Баланың бит инде аның күңеле пияла. Шул вакытта сыйыныр урын эзли башлый. Сыйыныр урын менә шунысы куркыныч. Ул әгәр дә бездә әби бабасы да булмаса икән, ул бит сыйыныр урын бар таба. Улар читтән таба. Ким сыйындыра аны? Ансы билгесез. Менә инде без берникадәр катнашчылар турында фикерләшеп алдык. Милләтнең бит ул киләчәге, татар милләтен бу очракта күз алдында тотканда, аның бит санына да бәйле. Безнең балаларның күплегенә бәйле, туган телне белүенә бәйле. Менә без бүген шактый гына статистика бар микән, юк микән, бәлки сездә бардыр. Безнең буйдак егетләребез авыл җирләрендә, кияүгә чыкмаган ялгыз яшәүче кызларыбыз, алар бит бүген иртәгә тормыш курмасалар, бу бит милләтнең балалары кими дигән сүз. Шулай бит инде, гаиләләр аз туа дигән сүз. Бармы сездә берәр статистика? Менә безнең һич югы Татарстан буенча күпмалар бездә, һәм бүгенге көндә инде без яучылар мәктәбен торгызабыз бит инде бүгенге көндә. Һәм аларның эшчәнлеге ни дәрәҗәдә, алар ярдәм итә алалармы менә шушы проблеманы хәл итәргә? Бу бик зур проблема. Һәр хәлдә безне бүгенге көндәге иң зур проблемаларның берсе ялгыз калучылар. Алар беләбез генә түгел, алар бик күп, гаҗәеп күп. Һәр район саен хәтта 1000нән артыклары бар. Һәр район саен. Әле ул бу ничә яшьтән ничә яшькә? Бу 30 яшьтән 55 яшькә кадәр. Без инде башкаларны алып та тормыйбыз. Бу әле гаилә кора алырлык шырны алдык без. Бүтән регионнарга хәбәр итеп, Татарстанга без моның белән 3 ел элек эшли башладык. Ул бик нык куркыныч саннар чыга. Аны әйткәннән соң хакимият башлыклар шыммысың бу дип борылып карыйлар. Әле алар да белми. Белмиләр. Чөнки менә безнең хатын-кызлар оешмасы бу санны мин үземә инде бик кызыксынып, кызлар мәйтәм, моңа тотынмасак, безнең бит инде хөкүмәтнең вакыты юк, дәүләт эшлекләренең башка эш белән йөгерәләр, кемдер тотынырга тиешме, кемдер моны күзәтергә тиеш. Үзебез ныклап эшли алмасак та, без инде бу мәсьәләдә шаң сугарга тиеш. Бу саннарны күрсәтеп җиткерергә тиеш дип без моңа тотынган идек. Һәм булар чынлап та күп булды, 800дән артыклар бик әз район, һәм бик күбесе хәзер 1000нән артып бара. Бер районга. Бик куркыныч саннар. Регионнарда тагы да күбрәк ул. Регионнарда кая авылы белән ничә. Мин моны вакытта эшләгән вакытта бер авылда үземне башлап җибәргән, бер авылда ул егетләрне, өйләнмәгән егетләрне җыйган идек тә мәдәният сараена. Җыйдык та инде алар көлешеп утыралар, инде алар
алар тәрбиясез, тәртипсезләр дә, арасында төрлесе бар. Алар бик эшчән егетләр дә бар арасында. Менә ул вакыты җиткәндә ул өйләнми калган инде. Вакыт узгач. Вакыты узгач инде ул хәзер кыз сайлап бирергә, каядыр кыз күзләп бирергә, аның теләге дә юк, кирәк мидә кебек аңа ул. Ләкин ул кирәк. Менә без бүгенге көндә республика буенча безнең 26 картлар һәм инвалидлар йорты бар. 26. Хатын-кызлар 55 яшьтән, ирләрне 65-тән кабул ителә, үзенең якын кешесе булмаган, карарлык кешесе булмаган кешеләрне кабул итәләр. Беләсезме, ул киләчәктә район сайын 26 булмаса ярый. Менә бик куркыныч әйберләр бу. Бу проблеманы хәл итүнең, Кадри ханым, юлы бармы? Юлы бар, шуңа бар дип әйтәм мин, чөнки инде без әз генә барабыз, без 5-шәр, 6-шәр район сайын елга шундый өйләнештерәләр инде, без аларны җыялар бергә, алар бит теләмиләр дә килергә. Өйләренә барарлар, йөриләр, кирә икән төшендергә тырыша. Ки миңа нәрсә инде, менә үзем сыерны савам, үзем ипине салам, хәтта шундыйлары бар. Миңа нәрсә кирәк хәзер өйләнү дип инде. Ләкин өйләнешкәннәрнең күбесе шул хәтле рәхмәтле. Чөнки кызлар да шулай, егетләр дә шулай, егетләр арасыннан да. Һәм белмим, менә бер әйбер уйларга кирәктер, безнең барбер дәүләт күләмендә дә бу әйбер бик ныклап күтәрелеп китәргә тиеш дип уйлыймын. Чөнки җәмәгать оешмалары гына бу әйберне эшләп бетермәскә мөмкиннәр. Һәм инде нидер бер дәүләт программасы төзеп, дәүләт программасына кертеп бу әйберләрне эшләргә кирәк. Һәм хәтта менә хатын-кызларның үзләрендә сораулары күп. Киләләр, әниләр, киләләр егетләр үзләре киләләр. Апа, безне дә өйләндергә нитегез, таныштырыгыз әле дип. Ләкин безнең бит инде мин үзем аның белән шөгыльләнмим, сүз дә юк. Минем вакытым да юк. Ләкин безнең райондагы, регионнардагы оешмаларда мондай әйберләрне без эшләп җибәрдек. Яучылар, һәр берегездә булырга тиеш, яучылагыз кызлар, өйләндергез кызлар, әле аның әйтәләр, алар әйтәләр, өйләндерәбез, аның өчен бик нык җаваплы булырга кирәк бит дип, менә ул бар бер җаваплы кешеләр эшли инде бу безнең җәмгыятьтә. Һәм шуңа күрә үз эшенә җаваплылык ала бу әйберләрне безнең үтәлә. Ләкин ниндидер программа кирәк, нәрсәдер эшләргә кирәк. Статистик мәгълүматлар бик аяныч һәм бик нык куркыныч бу нидә безнең юнәлештә. Менә инде без әңгәмә барышында Кадри ханым берничә тапкыр телгә алынды. Ак калфак җәмгыяте, ул бөтен дөнья татар хатын-кызларның иҗтимагый оешмасы, шулай бит инде 92 узган гасырның 92нче елларында бу Россиядагы иң булгавыр чорларда барлыкка килгән оешма, иҗтимагый оешма булгачыннан без инде аны күз алдына китерәбез. Ул дәүләт тарафыннан финансламый, бары тик иҗтимагый оешма, нидер инициативалы кешеләрнең максатын куеп эшләү нәтиҗәсендә тора торган оешма дип күз алдыйбыз инде. Ничек яши ул оешма бүгенге көндә? Нинди чыганаклар хисабына? Чөнки дөньясы шундый кичкенә генә бер кичә оештырам дисәң дә, бары финанс чыгымнары кирәк. Ничек хәлдән чыгасыз? Безнең Ак калфак оешмасы бөтен дөнья татар конгрессы карамагында, ягъни без аларның бер юнәлеше булып торабыз. Һәм инде билгеле, менә безнең штат каралган аңа, минем дә штат бар, һәм мин үзем янында быел менә тагын бер штат бирелде безгә, бер кызыбыз эшли минем янда. Безнең менә регионнарда һәм районнарда безнең бихтәр 708 оешма бар, филиал бар. Дөнья буенча. Бу алар инде бөтенесе безнең үз хисабына. Менә бу җәмгыятьне үз хисабына алып баручы, тартып баручы ханымнар дип әйтәсем килә инде. Чөнки бит инде кешенең яшәеше ике юнәлештә бара. Минем фикеремчә монысы. Монысы шәхси үзеңнең тормышың. Икенчесе җәмгыятькә хезмәт итү, менә җәмгыять тормышы, җәмәгать эшлеклесе булу. Бу гомумән икенче җәмәгать эшлекләре алар сирәк. Чөнки кеше язмышы белән, милләт язмышы белән янып яшәүче алар сирәк. Шәхси тормыш белән яшәүчеләр алар күп. Шул менә җәмәгать тормышы, җәмгыять тормышы белән яшәүчеләргә, ул юнәлештә дә эшләүчеләргә бүгенге көндә авыр. Без инде күбрәк бу юнәлештә, мәсәлән, меценатларны табарга тырышабыз. Шулай бит инде элек безнең татар байлары булган дибез. Алар үзләренең мәдрәсәләрен, мәктәпләрен ачкан. Андый күренеш инде бүген дә кайта башлады. Кемнәрдер заманында бик активлашып мәчетләр салдырдылар. Хәзер инде бәлки мәгариф юнәлешенә дә йөз тутарлар. Сезнең бер кызыклы шундый бер фикерегез истә калган. Акчалы кешеләр күп, байлар аз дип. Бу сез аңа нинди мәгънә салдыгыз? Мин шундый мәгънә салдым бу бергә. Менә хәзерге заманда элеккегә караганда акчалы кешеләр күбрәк. Хәзер безнең инде гади телдә әйткәндә ширп байганнар күбрәк. Ләкин алар менә шушы акчага нәрсә эшләргә белмиләр. Алар инде
әллә нинди клубларда шушы акчаны бер төндә мен хәтта минем ишеткәнем дә бар. Менә бер төндә 1,5 миллион акча калдырып чыктым. Аланы мактанып сөйли. Ләкин бит ул кирәкле менә милләт эше өчен түгел. Бу акчалы кешеләр күп хәзер, ләкин шын байлар әз димим бу очракта. Чөнки әгәр дә алар шын бай булса, алар күңел байлыгы булыр яларда. Милләт язмышын хәл итү өчен алар нәрсәләрдә буш эшләрләр. Менә без буны әйтәбез, шундый элитаны мәктәп булсын иде, татар мәктәбе дип. Казанда, үзе безнең менә башкалабызда. Менә ул безнең зур күрсәткеч булыр. Элиталы мәктәп булса, шуннап та кызлар менә үзенә кирәкле киләчәктә хатын-кыз менә бөтен тәрбиясен бирерлек кызлар тәрбияләнсә анда, менә Аитов мәктәпләрдә мен әйтмим, үткәнгә без кире кайтык дип. Ләкин алардан кирәклеләрен алып, үзебезнең бөтен хатын-кызның калибен тәрбияләрлек, бөтен ул шигү, тигү эшләренә дә ул башлы да булсын, аңлы да булсын, билемле дә булсын, ул бөтен яктан уңышлы балалар тәрбияләү өчен мәктәп салдырган кеше булсын иде. Һәм менә электән бит менә Хусайния мәдрәсәләре. Соң бит үзебезнең Татарстаннан күчеп киткән Хусайновлар бит инде булар, өч бер туганнар. Һәм гаҗәеп күп кырлы эш эшләнәләр. Ул бит юлга чыкканда ашарга үзенә өендә пешертеп алып чыгып киткән. Ул акчаны кызганган үзенең ашавына тотырга, өеннән алып киткән ашарга. Ләкин менә мәдрәсәләр, мәчетләр салдырга, ул нинди генә мәктәпләр салдырмаган, кая гына эшләтмәгән буларны. Бәлки ул без акчалы кешеләрне кызыктыра белмибезме, Кадрия ханым? Ничек дөрес юлга минемчә аларның безнең әлегә милләт темасына аң дәрәҗәсе үсеп җитмәгән. Без аны җәмгыять әле аңа өлгермәгән. Менә аң дәрәҗәсе үсеп җитеп, бу югарлыкка җитмәгән дип уйлыйм. Әле капитал туплау процессы бар. Капитал туплыйлар, бер вакыт инде ул капитал юкка чыгачак бит инде ул. Бер кемгә дә кирәк. Без инде теге дөньяга китәбез, 2 метрлы җир кирәк безгә. Ул китә. Аның балаларда сугышып тәргә мөмкин, туганнарда ул акчалы җилгә ашарга мөмкин. Хәзер безнең бит инде Россия системасына безнең ышанычлы да түгел ул акча саклау мәсьәләсендә күрәсез бит инде. Бер көнне бер төрле үзгәреш, бер көнне бер төрле үзгәреш. Акчаларда да менә ул юкка чыкканчы менә без һәр вакыт кабатлыйбыз, шул бай шулай эшләгән электән дип ак байлар булган. Үзенең акчасын монда ибригә сарыф итмәгән кара байлар булган. Минемчә, хәзердә ул ак байлар килеп чыгар дип уйлыйм. Алар бәлкем бардыр да без аны. Ләкин бәлкем алар исемнәрен әйтмәгән нәрсәләрдә эшлиләрдер дә. Ләкин менә бүгенге көндә, бүгенге безнең милләтебезне аң ягын үзгәртү өчен андый байларыбыз, андый милләтпәрвәр байларыбыз бик килеп чыгын теләр идем мин. Шушы менә милләтнең үсешенә егетләр мәктәпләре, кызлар мәктәпләре, анда элиталы булган, кушылган кызлар, егетләр мәктәпләре ачуда кумаучау итмәс иде. Ләкин алар ачылырга тиеш бүген көндә. Милләтнеке буларак ул өйрәнсен. Элекке бит безнең белемле кешеләребез, татар кешесе авылда тәрбияләнеп чыккан кешеләребез дә бишәр тел белгәннәр. Латынны да белгән ул, гарәпне дә белгән ул, нинди генә тел, әле французны да белгән бит ул, рус татар телен генә түгел. Шуңа күрә менә мин бик тә көтәм, менә бөтен йөрәгем, җаным, тәнем белән өмет инде ул минем, алар булырлар дип уйлыйм. Амин, шулай булсын. Булырлар дип уйлыйм. Без инде хатын-кызның роле турында берникадәр сөйләштек. Бүгенге көндә җәмгыятьтә хатын-кызның социаль һәм сияси роле. Әйтергә кирәк, бүген менә бизнес-вуменнар, бизнес-ледилар барлыкка килде, тагын ниндидер исемнәр белән без атый башладык үзебезнең туташларыбызны, ханымнарыбызны менә шундый зур уңышларга ирешкән. Сез ничек уйлыйсыз? Бүген ни дәрәҗәдә безнең менә Россия масштабында дип әйтикме, хатын-кызның җәмгыятьтәге баскычын, ролен күрәсез? Хатын-кызның җәмгыятьтә роле, безнең хатын-кызлар бик тырыш. Гомумән хатын-кызлар турында әйтәм, ул башка милләттән булдымы, хатын-кызлар тырыш безнең. Бик нык тырыш хатын-кызларыбыз бар. Ул җилкәсенә бик күп бер алып, тартып, ул йөкне тиешенчә башкарып чыга торган хатын-кызларыбыз бар. Ләкин безнең система, мәсәлән, мин карап утырам, үзебезнең дәүләт менә думасында үзебезне карыймын. Мисал өчен безнең депутатларыбызны карыймын. Менә депутатларыбыз арасында да без очрашабыз бит инде, рәхмәт, без хатын-кызлар бик дус яшибез, депутат хатын-кызлар белән дә. Ләкин мин бер нәрсәгә сагаеп карыйм. Безнең дәүләт депутатлары хатын-кызлары арасында да рәхәтләнеп, татарча белеп,
татарча сөйләшә торган, татарча горыф-гадәтләрне тулысынча саклап яши торган шундый хатын-кызларыбыз юк әлегә. Менә бу мине сискәндерә дә, уйландыра да. Һәм инде менә министрлыкларда да, үземә министрлыкта да эшләргә туры килде бит инде. Мин карап йөрим, менә министрлык бит инде ул. Без Татарстан дәүләтендә яшибез. Безнең конституцияда 2 теллелек дәүләт теле дип алына. Ләкин бит менә сөйлибез без. Шулай булырга тиешбез. Сүздә гаиләдә сакланырга тиеш гаилә. Ләкин гаиләдә сакланган туган тел киләчәктә безгә кирәкме менә шушы дәүләт системасына? Үзең өчен кирәк, гаиләң өчен кирәк. Асын бик әйбәт аңлыймын. Башкача мөмкин дә түгел. Ләкин карьерада күтәрелгән сайын бала бит карый, яшьләр дә карый. Яшьләр хәзер акыллы, алар бигрәк акыллы. Дәүләт советлары, сессиялар булаймы? Ни өчен без үзебездә булгач, таләп куймыйбыз? Яны күпме дәрәҗә татар телендә баруын. Безнең бит туфан абыйларыбыз бар. Ярып салып үз татарча сөйлидер. Кем таганда татар булса да бик сөйләй. Хәзер Разил абый сөйләргә мөмкин, кем сөйли башка? Хәтта менә күпме дәрәҗәдә югары кимәлдәге җыелышларны да ник үткәрмәскә татар телендә дә? Бәлкем каршылыклар бардыр, каршылык кайда юк бүген көндә? Каршылык һәр безнең кулдан килә торган эшләр. Әле үзебезнең кулдан. Кулдан килә торган. Менә әйтәм бит инде, татар ул бит инде рус милләтеннән булган депутатларга барып, тагын Рымбурның Озерки авылындагы детсадны искә төшерәмәле яңа гына булганансы йөргән бит. Шул ук рус милләтендәге депутат әйтә бит инде. Менә мине ди шул шыгырымнан чыгарды, ләкин бары ашырлык дәвам итте ди. Без үзебезнең республикабызда яшәп, үзебезнең президентыбыз бар. Аллага шөкер, исеме дә сакланып калды. Ул да безнең көч-куәтне күрсәтә торган бер дәлилләрдер дип уйлыйм мин. Һәм инде ни өчен бу милләтнең без бит әле күп вакытта хәзер әйтелә, бөтен документлар 2 телдә булырга тиеш дип һәр таләп куела башлады. Ләкин бит менә безнең ул исемнәргә килгәндә дә менә йөреп китәбез Казан шәһәре буйлап кына. Ул авылларга чыгып китсәк тә, ул исемнәр, ул элмә такталар, элмә такталарын күпме дәрәҗәдә бара. Ләкин бит нинди генә исемнәр белән аталмый ачылган кибетләр, нинди генә исемнәр белән аталмый ул менә шул ачылган нинди генә булса хезмәт күрсәтү учреждениеләре. Хезмәт күрсәтү учреждениеләре. Ул бит нинди генә исем белән аңламый торасың, нинди исем инде тагы булса дип инде. Ул менә һәр бер әйбердә кешенең бу Татарстанда бит дигән әйбер булырга тиеш. Ул бит инде берәүдән рөхсәтсез, безнең җитәкчелектән рөхсәтсез алар ачалмыйлар. Чөнки алар баралар, документ тутырырга баралар. Аны ачу өчен алар документсыз, печатьсез берничек тә булдыра алмыйлар. Анда бит утырырга тиеш шундый вәкилләр. Скажи мне на русском языке, я не понимаю, дип утырырга тиеш түгел. Безнең һаман да шулай дәвам итә бит ул. Ничек кенә без бар дип әйтсәк тә, талпынсак та, мактансак та, безнең һаман шулай дәвам итә. Менә министрлыкларга килеп күрсәң дә йөрибез бит инде. Менә Кадрия ханым, без кайсы гына проблема турында сөйләшә башласак та, барбер менә шушы тел, милләт һәм үзебезнең яшәешебезгә кайтып калабыз. Менә сез әйтеп киттегез, безнең хатын-кызларыбыз алар максатчан тырыш дип, шуның бер мисалы буларак, мәсәлән, мин шәхсән сезне әйтер идем. Сез гади укытучыдан башлап, балалар бакчасы мөдире, анасың күп еллар Актаныш районы хакимиятендә социаль мәсьәләләр буенча урынбасар, аннан килеп мәдәният министрлыгында эшләр буенча, аннан килеп бүгенге көндә инде менә бөтен дөнья татар конгрессында, ялгышмасам, сез инде 50 яшегездә районнан чыгып киткән кеше. Моның өчен бит сезгә нинди нәрсәгә ышанып сез Казанга шушы яшьтә дип әйтегән дейме, барбер ул бит инде тормышның шундый нигезләнгән, төпләнгән вакытында менә сез кубарылып Казанга китеп баргансыз. Бу шулай менә безнең хатын-кызыбызның тәвәккәл икәнлеген күрсәтеп торган бер мисал дип әйтәсе килә. Чынлап та шулай булды, Данил әфәнде, шулай булды. Безнең тормышта ул кисәк кенә үзгәреш булды бу. Бу икебез яктан да, ирем Азат та, мин дә бик тәвәккәл булганбыз дип хәзер сөйлибез. Нәрсәгә ышанып, менә шулай тиз генә кубарылып, менә чыгып китәргә. Шундый вакыт менә булды инде безнең. Монда килеп урнаштык, без монда эшли башладык. Монда башта балалар белән тордык без. 2 бүлмәле фатирда кичкенә дә дип әйтмәс идем, балалар белән, оныклар белән бергә яшәдек 2 елдан артык. Аннан соң үй төзеп чыктык инде.
Билгеле, безгә ярдәм иткән кешеләр дә булды. Без бик рәхмәтле ул кешеләргә. Һәм шул ук вакытта тәвәккәллек, һәр эштә тәвәккәллек кирәк. Әгәр дә тәвәккәллек булмасаң, син бүгенге көндә куркып ятсаң, нинди эш эшләгәндә дә менә куркып ятсаң, берсен дә эшләп булмый. Менә күз алдына китерәсең аны үткән гомерне. Чынлап та менә ул билгеле бер яшькә җитәсең, үткән гомерләрне барлыйсың. Тәвәккәл кылып башланган эшләр һәр вакытта тиешенчә үтәлеп төгәлләнеп барган менә. Менә әйтегез, сез инде озак еллар җитәкчелек урында эшләгән. Менә район хакимиятендә эшләгән чор белән менә бүгенге көн чор. Сез тәвәккәллек дисез, име? Тәвәккәллек ул вакытта күбрәк кирәк идеме, хәзер күбрәкме? Тәвәккәл һәр вакытта. Һәр вакыттамы? Тәвәккәллек һәр вакытта кирәк. Әгәр дә һәр вакытта тәвәккәл булмыйсың икән, безнең бит мондай әйбер бар менә җәмгыятьтә. Кем күбрәк эшли, аны тыярга тырышлар күбрәк. Җитәкчелек тарафыннан. Мин аны үзем дә аңлап та бетерәм мин аны. Кайчакта гаҗәпкә дә калам. Бу эш менә без бит инде эшләргә куелган. Эшләргә куелган икән кеше, кая гына булса да ул үз эшен тиешенчә артыграк итеп башкарса, ул җитәкче аны күбрәк мактарга да, хупларга да тиештер дип. Безнең җәмгыятьтә моның киресен күзәтәсең. Безнең җәмгыятьтә ул әйбер әле тиешенчә үз урынына куелмаган. Бу безнең инде кешенең күпме дәрәҗәдә хөслектән дә килә торгандыр дип уйлыйм. Һәм көчсезлектән дә. Көчсез җитәкче кул астында эшлисең икән, көчсез җитәкче бер вакытта да синең артыграк эшләгәнең яратып бетерми. Ул аны күрсәтмәскә тырыша башка җитәкчелек алдында. Ул аны синең эшчәнлегеңне сиздермәскә тырыша. Әле ул сине шуның белән әкрен генә аста үз юлы белән сине бетереп ыргатырга тырыша. Синең коллективыңда да булырга мөмкин. Синең үзеңә әйтеп тә сине нитергә мөмкин, ул сине теге басып, башыңа сугып торып, ул тәвәккәллеген сине күмән бетерергә мөмкин. Ләкин менә бу вакытта да үзеңне көчле итеп калдырырга кирәк дип уйлыйм. Әгәр дә син һәрбер кешенең менә сиңа шулай караган кешеләрне нитәсең икән, сизәсең икән бу якларын, сизәсең, ул сиздерергә аны эшлиләр. Башта сиздермәсә итеп эшләп карыйлар аны, аннан сиздерә башлыйлар аны, аннан соң уйлыйсың инде. Кара әле ни. Һәм син үзең алдыңа куелган максатны, мин моны барыбер максат итеп эшлим, чөнки бу минем милләтемә кирәк. Бу миңа үземә дә кирәк. Нишләп мин мискин рәвештә үз милләтемне кимсетеп, үз милләтенең бер вәкиле булып кимсенеп яшәргә тиеш дигән әйбердә уяна үзеңдә. Һәм менә шушыны үтәп үзеңә куеп, минем юлым шул дип барасың икән, син инде максатыңа ирешеп моны эшләп барасың. Һәм синең үз артыңнан да күп кешене ияртә аласың. Әгәр дә синең, мәсәлән, хатын-кызлар белән эшлим бит инде мин, хатын-кызларда ул районда эшләгәндә үзеңнең бүлекләреңдә синең көчсез икәнеңне сизәләр икән, синең кычкырасың икән син аларга, син аңа җикрәсең икән, син аның шәхесе белән уйныйсың икән, үзең белән бергә эшләгән, синең бүлегеңдә эшләгәннәрне, ул синнән йөз чира башлый. Аллага шөкер, менә Данил, горурланып әйтәләм бүгенге көндә, бүгенге көнем үткән көнем өчен, мактамыйча да әйтәләм, андый әйберләр белән менә үземнән бүлекләрем белән, үземнең хатын-кызлар белән мин кешегә тигез карарга яратам. Минем өчен бөтен кешеләр бер тигез хукуктагы кеше. Чөнки Аллаһ Тәгалә аны кеше итеп яраткан икән, ул тигез. Мин аларга тигез карыйм. Кимчелек булган икән, бергә утырып сөйләшәбез. Менә шушы вакытта без син дөрес эшләмисең менә бу вакытта. Әйдә булай эшләп карыйк әле дип әйтәм инде. Җитәкчеләргә дә бу әйберне мин әйтеп карыйм. Әйтәм мин. Сез нишләп менә булай әйтәсез? Менә шушылай бит, менә булай бит дип. Аңлаганы аңлый, аңламаганы аңламый. Менә шуңа күрә мондай әйберләр бар. Сез әйтеп киттегез, менә көчле хатын-кызлар дип. Шул көчле хатын-кызлар бездә күп алар, әйдәгез аларны күрсәтик дип, менә соңгы елларда шундый бер традиция китте. Безнең милли бәйрәмебез Сабантуй мәйданында хатын-кызларыбызны хәтта көрәштерә башладылар. Без инде аларны гомергә итәгатьле, тәүфиклы, тыныч, сабыр, акыллы, гаилә җанлы хатын-кызларыбызны көрәш сөлгесе белән мәйдан уртасында кул чабып көрәштерүләргә сез шәхсән үзегез ничек карыйсыз? Мин уңай карарым, дөресен әйткәндә. Уңай карый да алмыйм. Чөнки хатын-кыз шәхесе, хатын-кыз җинсендә булган кеше гомумән икенчерәк күз алдына китерәм инде мин. Менә аңа һәр кеше матурлыкта гына түгел бит әле, йөз матурлыгында гына түгел бит. Кеше үзенең эше белән матур була икән,
нинди генә кыяфәте буенча хатын-кыз гомумән ямсыз була алмый ул. Ул үзен матур итеп күрсәтә белергә тиеш. Көрәш мәйданы ул. Ул ир атларныкы. Аннан көрәш мәйданы бит ул. Менә син анда, менә без бит төз гәүдәле, мин хатын-кызны һәр вакыт итәрәм, матур итеп киенгән, һәр вакытта. Ул кайда гына булуына карамастан, ул бүген эштә генә түгел, бөтен җирдә дә. Ул үзен караулы булырга тиеш. Матур йөзле, бит көрәшкән вакытта син нинди генә халәткә киреп бетмисең анда. Мин хәтта карап та тора алмыйм, яшерен батырын түгел. Мин үзебезнең вакытта эштә эшләгәндә бит инде милли көрәш түгел, безнең билбау көрәше килеп чыкты инде анда. Монда безнең кызларыбыз катнаша башлады инде. Мин хәтта бер кыз бала белән сөйләшеп тә карадым. Менә акылым сиңа кирәк буламы бу көрәш, юкмы дип. Мин телим аны апа ди. Менә мин телим. Бәлки бардыр шундый хатын-кызлар. Менә безнең мөмкинлектән шик аларның үзләренең мөмкинлеге бардыр. Аллаһ Тәгалә бит инде төрле кешене төрлечә яраткан. Аларга айрым менә миссия да биргәндер. Бәлкем шундый хатын-кызлар өчен ул кирәктер. Ләкин мин шәхсән үзем моның белән килешеп бетәлмим. Менә инде шул Сабантуй дигәннән шушы сүзне дәвам итеп, соңгы елларда гына без шактый менә үзебезнең гореф-гадәтләргә бик үк туры килмәгән, безнең Сабантуйның традицияларында булмаган ярышлар, уеннар белән без байыттык Сабантуйны. Без башка халыкларында шунда җәлеп итәбез дип, ниндидер бер интернациональ бәйрәмгә әйләнеп калды кебек. Минемчә, Сабантуйны карарга килсеннәр башка милләт вәкилләре дә. Алар килергә тиеш. Бергә уралышы, без башка милләтникенә барып, алар безнекенә, чөнки без шул кадәр зур киң илдә яшибез, 171 милләт яшәгән, без Россия нинди яшибез, төбәгендә. Гомумән Россия буенча әйтәм. Без бер-беребезгә дус, тату булыр өчен безгә карау кирәк. Ләкин безнең Сабантуйда үзебезнең милли уеннар, милли анда спорт ярышлары үзебезнеке булырга тиеш. Без кемгәдер ияреп, кемгәдер күреп, кемгәдер кызыгып, без үзебезнең милләтнекен алга тәргә тиеш. Ә милләтнекен алга этәрүше өчен безнең бөтен нәрсә милли булырга тиеш. Ә башкалар шушы милләтнең безнең бөтен нисбәтләренә, бөтен гамәлләренә кызыгып, менә татарда бу бар икән дип, менә алар сокланып торырга тиеш. Ашамлыклардан да милли булырга тиеш, бөтен менә безнең кыяфәтебездә, калебебездә милли киемнәрдән төрелгән булырга тиеш. Гомумән бөтен яктан да милли булырга тиеш. Ә башка милләт вәкилләре монда безгә ой булдыралар татарлар. Менә ичмасам татарлар дип сокланып бергә тиеш. Менә мин шундый Сабантуйлар көтәм хәзер. Шундый булырга тиеш дип Сабантуйларны көтәм. Гомумән Сабантуйларыбыз гына түгел, безнең яшәешебез дә шундый миллилек юнәлешендә тора бара инде. Алар үсештә булсын иде. Һәм менә шушы хезмәттә, шушы юлда сезгә зур уңышлар телисе килә, Кадрия ханым. Бик зур рәхмәт. Сезгә иҗади уңышлар һәм дә сәламәтлек. Һәм бу әле безнең очрашуларыбыз киләчәктә тагын да булыр дип ышанып каласы килә. Амин. Рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә.